Sizге посылка? Миңа? Кімнен? Мында yazылған қартлар ертінен. Сау болыңыз. Рахмат. Yakın edem Üzelerde ışkınlar Kalmağan Kayşandır Dürülegen uşakının Yalkını Sürelip yugalgan Gıdırlar Bitsin siz üdülgen Jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yalgışıp adaşkan canlarını Yazmışlar igizlep parlagan Ni ömür tüzülgen bəxtinin Şeklerin üzerge yol koymam Ömürler bitsin siz üdülgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Kırtmam Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт.
Яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда.
Gözlerime doğru karama Hislerimni indi aldama Yüreğimde sana orun yok Senden başka yakta benim yok Qalama, yanama Min seni sağınma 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 Senin izler kökten yoğaldı Qar boranlar bilen kaplandı Yaratığın bir mezgil gina Hıyanetin köngülne tüller Qalama, yanama Min seni sağınma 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 Yazak bikle köpten yürekке Yaralanmam qabat sevgiga Kilmez zinhar meni aldama Min sağınmam seni sağınma Qalama, yanama Min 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 seni sağınma Qalama, yanama
Бар чак бер булса да яшердек без сөю хисләрен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Исеңдәме, дустым, серләр уртак, сүзләребез безнең бер иде. Гомер үткән, юллар кисешмәгән, бүген безнең сөю юк инде. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Сәләмә турым. Без синең белән инде күптән таныш. Һәм мин сине алып барасым килә миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылый әллә шарыларым шаны йөрәктән. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Ә менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхул. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган. Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылый әллә шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем
birge şarılın haline şarlar